Татарстан мәктәпләрендә шахмат зоналары булдыру буенча проект старт алды. Шаллыда ул беренче булып 78-нче лицей базасында эшли башлады. Проект Мәгариф илкүләм проекты һәм заманча мәктәп федераль программасы буенча тормышка ашырыла. Иганәчеләр дә булыша, мәктәптә узган шахмат зонасы ачылышында Республика дәүләт советы рәисе орынбасары Татьяна Ларионова да катнашты. 8 яшьлек Саша Шипунов шахмат буенча бөтен Россия һәм халыкара ярышларда җиңгән инде. Малай иң элек гаилә турнирларында җиңүләре белән горурлана. Әтисе белән икесе дә өлкәннәр өчен 3-нче разрядлы шахматчылар. Я узнал в детском саду, потому что у нас иногда были уроки, и вот мне захотелось больше играть. Алексей Журавлевны шахмат уйнарга әбисе өйрәткән, мавып киткән. У нее родители очень хорошо играли в шахматы, они могли ночами сидеть и играть. Потом уже папа научился играть. Хәзер балалар мәктәптә дә шахмат уйный ала. Моның өчен 78-нче лицейда махсус зона барлыкка килде. Беренче дәресләрне Дәүләт Советы рәисе орынбасары Татьяна Ларионова үткәрде. Планда турнирлар уздыру өчен кабинетлар ачу. Параллельно с созданием материальной базы планируется большая работа. Матди база булдыру белән бер рәттән укучылар белән эшләячәк педагогларны әзерләү буенча да чаралар планлаштырыла. Бу җәһәттән Мәгариф министрлыгының тулы бер программасы бар. Барлык башлангыч мәктәп укучыларын укыту күздә тотыла. Өлкән сыйныф укучыларын укыту өчен дә белгечләр әзерлиләр. Шахмат уены популярлаша бара, турнирлар күп, онлайн ярышлар да үткәрелә. Пандемия вакытында без беренче урында идек, чөнки барлык спорт объектлары да ябылды, ә шахматчылар онлайн турнирларда уйнады. Татарстанда барлыгы 1000-гә якын шахмат зонасы ачарга планлаштыралар. Шуларның 56-сы Шаллы мәктәпләрендә булырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Полина Лесина, Татарстан яңалыклары, Шаллы.